Тапшыруыбызны башлыйбыз эфирда акыл батыл тапшыруы. Сәлем кызлар. Сәлем. Кәйфләрегез ничек? Бик яхшы. Әйдәгез сезнең белән танышыйк. Инде тамашачылар сезне таныганнардыр. Сез инде безнең Сәйлән тапшыруының, Сәйлән проектының җиңүчеләре Миләүшә Закирова һәм Дилә Хамматова. Исемем Закирова Миләүшә. Мин бик җырларга һәм биергә яратам. Музыка мәктәбенә йөрим һәм Казанның 10нчы урта мәктәбендә укыйм. Сәйлән проектында катнашу сиңа нәрсә белән истә калды? Мин Сәйлән проектын искә төшергәндә минем кәефем күтәрелә, чөнки анда шул хәтле кызык булды, шул хәтле җылы булды. Без анда бик күп дуслар таптык, бик күп җырчыларны һәм йолдызларны күрдек. Яхшы. Инде Миләүшә белән таныштык. Хәзер инде Диләнең чираты. Үзең белән таныштык, Дилә. Минем исемем Хамматова Дилә. Миңа 12 яшь һәм мин Казан шәһәреннән 30нчы музыка мәктәбендә белем алам һәм Казан шәһәренең 121нче мәктәбендә укыйм. Бик каты җырларга яратам һәм тагын скрипкада уйныйм. Скрипкада уйнау сиңа кайчаннан бирле шөгыльләнәсең? Нәрсә бирә ул? Мин скрипкада 4 яшемнән бирле уйныйм. Скрипка да уйнауга бик ошый. Миңа җырлаганда да ниндидер көч биреп тора. Бүген инде синең скрипкаң юк, менә белемегезне сынарга дип килдегез. Уңышлар гына телим. Сез әзер булсагыз, уеныбызны башлыйбыз. Birinci turda sizga bарлыгы 3 сорау әзерләнгән, һәр берсенең җавап варианты бар. Сорау яңгырагач, сез балаларны үзегез куясыз, 0дан алып 10га кадәр. Җавап вариантларын тәкъдим итәсез. Әгәр сезнең җавабыгыз дөрес икән, бал сезнең исәпкә була. Юк икәнендә бал алына. Кайдан аңладыгызмы, кызлар? Әйе. Алайса, әйдәгез беренче сорауга күчик. Менә ул ничек яңгырый. Җөмләдә кайсы сүз төркеме хәбәр була алмый? Бу сорауга беренче булып Дилә җавап бирер. Ничә бал куясың? 8 бал куям. 8 балны яздык сиңа. Миләүшә, син ничә бал куясың? Мин 9 бал куям. Миләүшә 9 бал куя. Яхшы. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Нимәк менә алар? Исем, алмашлык, сыйфат, сан, барысы да хәбәр була ала. Ягъни шушы вариантларның барысы да хәбәр була ала. Менә шушындай җаваплар сезгә бары тик бер генә җавап варианты сайларга кирәк. Дилә, син ничек уйлыйсың? Минем уйлавымча, буларның барысы да җөмләдә хәбәр була ала. Яхшы, синең җавабыңны кабул иттем. Миләүшә, син ничек уйлыйсың? Минем уйлавымча, барысы да хәбәр була ала. Нәкъ шулай. Дөрес җавап бирдегез. Шуннан да шушы вариантны сайларга кирәк иде. Дәвам итәбез. Икенче сорауга күчәбез. Җир шары кояштан ничә тапкыр кечерәк? Бу сорауга беренче булып Миләүшә җавап бирер. Ничә бал куясың? 10 бал куям. Димәк, яхшы беләм дисең инде. Әйе, шулай уйлыйм. Яхшы, астрономия укыйсызмы әллә? География. Географиядан. Яхшы. Дилә, син ничә бал куясың? Мин дә 10 бал куям. Менә бит кызлар үзләренә ышандылар һәм инде унар балны табыз. Менә җавап вариантларын тәкъдим итәм. 113 тапкыр, 11 тапкыр, 38 тапкыр, 109 тапкыр, 69 тапкыр. Димәк, җир шары кояштан ничә тапкыр кечерәк? Миләүшә, синең җавабың? Минем уйлавымча, җир шары кояштан 100 тапкырга кечерәк. 100 тапкыр. 109 тапкыр. 109 тапкыр. Дип саныйм. Миләүшә, яхшы. Синең җавабың кабул иттем. Дилә, синекен көтәм. Минем дә уйлавымча, 109 тапкырга кечерәк дип уйлыйм. Менә бит. Сез энциклопедия бик укыйсыз ахрысы. Өстәмә мәгълүматлар өйрәнәсез. Яхшы, бу бик әйбәт. Шуннан да җир шары кояштан 109 тапкыр, Юпитердан 11 тапкыр кечерәк. Аның каравы Марстан ул 2 тапкыр диярлек, Меркурийдан 2,6 тапкыр зуррак һәм үлчәмнәре Венера белән бер чама. Ягъни безнең җир планетасы Венера белән бер тирәдә. Хәзер инде 3нче сорауга күчәбез. Кәбестәнең культуралы сортлары нинди үсемлектән килеп чыккан? Дилә, син беренче җавап бирәчәксең, ничә бал куясың? Мин үземә 7 бал куям. 7 балны куйдык Диләгә. Миләүшә? Мин 10 бал куям. Миләүшә 10 бал куям ди. Ярар. Хәзер әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәбез. 42 кәбестән, чәчәк кәбестән, савой кәбестәсе, кызыл башлы кәбестән, кальраби.
Дилә, син җавап бирергә әзерме? Минем уйлавымча, кәбестәнең культура сортлары кыргый кәбестәдән чыккан. Миләүшә, синең җавабың? Минем дә уйлавымча, бу сорауга җавап кыргый кәбестә була. Культуралы кәбестә сортлары Урта диңгез районнарының кайберләрендә әле хәзердә очрый торган кыргый кәбестәдән башлангыч алган. Бу озын сабаклы һәм түгәрәк яфраклы, баш үстерми торган, зур булмаган үсемлек. Кичәге гасырлар буенча кәбестәнең гаять күп төрле сортлары һәм төршәләрен китереп чыгарган. Һәм сезнең җавабыгыз бик дөрес, әлбәттә, кыргый кәбестәдән килеп чыккан. Шуның белән без Беренче турыбызга йомгак ясыйбыз. Үзегезне бик яхшы гына күрсәттегез. Һәм дә икенче, өченче, дүртенче турлар нәтиҗәләр китерер, берничә мизгелдән белербез. Бүген инде без сезнең белән вакыйгаларны хронологик тәртиптә тезербез. Әгәр дә сезнең барлык вакыйгаларда үз урынында дөрес баскычта була икән, сезгә 5 бал. Әгәр дә ялгышлар була икән, инде һәр ялгышу өчен bir балны алабыз. Менә сезгә тәкъдим ителгән вакыйгалар. Мономахның Киевта идарә итүе, князьләрнең Любич съезды, Правда Ярославичи дигән яңа законнар җыентыгы төзелү, Мстиславның тәхеткә килүе, 1113 елгы Киев восстаниесе. Шушы вакыйгаларны хронологик тәртиптә тезергә кирәк булачак. Димәк, бу биремне беренче булып чират буенча Миләүшә үтәргә тиеш. Миләүшә, әйдә башлап карыйк. Вакыйгаларны хронологик тәртиптә тезәбез. Мин уйлыйм, беренче булып Правда Ярославичи дигән яңа законнар җыентыгы төзелү. Икенче булып 1113 елгы Киев восстаниесе. Өченче булып князьләрнең Любич съезды. Дүртенче булып Мономахның Киевта идарә итүе. Һәм 5нче булып Мстиславның тәхеткә килүе. Без синең җавапларыңны кабул иттек. Синеңчә баскычларны тизеп бардык. Хәзердә Диләнең җавабы белән чагыштырып карыйк. Дилә ничек уйлый икән? Мин үземнең хронологик вакыйгаларны шундый тәртиптә төздем. Беренче булып Правда Ярославичи дигән яңа законнар җыентыгы төзелү. Икенче булып князьләрнең Любич съезды. Өченче булып 1113 елга Киев восстаниесе. Дүртенче булып Мономахның Киевта идарә итүе. Бишенче булып Мстиславның тәхеткә килүе. Хәзердәге дөрес җавапны тыңлап узыйк. Рәхмәт җавапларыгыз өчен. Тарихны чыннан яхшы беләсез икән. Димәк, беренче шушы вакыйгалар арасыннан иң алдынгысы әлбәттә инде Правда Ярославичи дигән яңа законнар җыентыгы төзелә. Узак та үтми князьләр Любич съездында җыелалар. Миләүшә бу чакта әз генә ялгышлык җибәрде. Һәм инде менә Киев восстаниесе нәкъ менә шушы съезддан соң була. 1113 елда. Дәвам итеп Мономахның Киевта идарә итүе, икегез дә дөрес урынга урнаштырдыгыз менә. Һәм инде иң соңгы вакыйга шушылар арасыннан Мстиславның тәхеткә килүе була. Афәрин. Икенче турда да яхшы күрсәттегез үзегезнең. Икенче турыбызга шуңда йомгак ясыйбыз. 30га 32 исәбе. Безнең хәзерге вакытта Дилә сиңа бераз гына тырышып алырга кирәк булачак, балаларны югары баллар куярга кирәк ул җитәр өчен. Миләүшә, син калышма. Килештекме? Димәк, өченче турыбызны башлыйбыз. Хәзер инде без сезне логик яктан бераз гына сынап карарбыз. Бу чакта сез шулай үч сорауга җавап бирәчәксез, ләкин бу юлы сез артык җавап вариантын сөйлисез, яки дөрес булмаганын. Шулай балаларны үзегез куясыз, мондан алпынга кадәр җавабыгыз дөрес булса, бал сезнең исәпкә, юк икәнне бал гомуми исәптән алына. Әзер булсагыз, беренче биремне яңгыратам. Һиндстан шәһәрләре. Һиндстанның нәрсә икәнен беләбезме? Әйе. Һиндстан ил. Шулай бит? Менә Һиндстан шәһәрләрен искә төшерәбез һәм бу биремне беренче булып чират буенча Дилә син башкарырсың, ничә бал куясың? 9 бал куям. 9. Яхшы. Миләүшә, син ничә бал? Мин 9 бал куям. Миләүшә дә 9 бал куя. Әйдә, хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Мумбай, Дели, Ченнай, Бангалор, Тяньцзин. Дилә, син җавап бирергә әзерме? Артык җавап вариантын сайлыйбыз. Берсеме? Берсе.
Менің ойлауымша Чанцзин. Ярый, Миләүшә? Минем уйлауымча, Чэнцзин Пекинстан шәһәре түгел. Шуннан да шулай, Тяньцзин Кытайда урнашкан шәһәр. 9 балл икегезгә дә дәвам итәбез. Икенче турына икенче соравына күчәбез. Культуралы үсемлекләр. Биремне беренче булып Миләүшә башкарыр, ничә балл куясың? Мин үземә 10 балл куям. Кабул иттем. Дилә? Мен дә үземә 10 балл куям. Яхшы. Җавап вариантларын тыңлыйбыз. Алмагач, бәрәңге, көнбагыш, көтүче сумкасы, Пекин кәбестәсе. Минем уйлауымча, көтүче сумкасы монда төшеп калырга тиеш. Демәк, ул культуралы үсемлек түгел дип саныйсың. Әйе, ул үсемлек тә түгел, ул әйбер. Яхшы. Җавабын кабул иттем. Бик шаян икәнсез. Юмор хиссе бик зур икән сездә. Дилә, син ничә уйлыйсың? Минем дә уйлауымча, көтүче сумкасы әлбәттә культуралы үсемлек түгел. Хәзер, кызлар, сез зур ялгышлык җибәрдегез. Көтүче сумкасы ул үсемлек. Ул әүрнә чәчәкләр семьялыгына керүче каргый үсемлек. Ләкин сорауга җавапны сез дөрес бирдегез. Чөнки шушы вариантлар арасыннан көтүче сумкасы культуралы үсемлеккә кермәйде. Ләкин инде сорауга дөрес җавап бирде, шуңа күрә 10 балл икегезгә дә. Дәвам итәбез, 3нче сорауга күчәбез. Борынгы авырлык үлчәү берәмлекләре. Кайбер сүзләрне бәлки сезнең инде ишеткәнегез дә юктыр. Җавап вариантлары арасында шулай да биремебез шундый. Без аны үзгәртә алмыйбыз һәм биремне беренче булып Дилә, син башкарасың иншаат, син дә ничә балл куясың? 10 балл куям. Менә бит ничек ышанып үзенә 10 балл куя. Дилә, Миләүшә, син? Мин дә 10 балл куям үземә. Кабул иттем, әйдәгез хәзер тыңлыйбыз. Димәк, борынгы авырлык үлчәү берәмлекләре. Пот, батман, сөям, кадак, мыскал. Минем уйлауымча, кадак авырлыкны үлчәү берәмлеге түгел. Ярар, Миләүшә, син ничек уйлыйсың? Минем уйлауымча, кадак борынгы авырлык үлчәү берәмлеке түгел. Син нәкъ Дилә шикелле җавап бирәсең инде. Яхшы, элеккеге спектакльләрне карасагыз, фәян кадак әйбер алдык дип сөйләшкәннәре бар. Шулай ук пот, батман, мыскал, булар барысы да авырлык үлчәү берәмлекләре. Әлбәттә, инде без хәзерге көндә аларны кулланмыйбыз, ләкин биремебез шундый иде. Әмма сөям ул озынлык үлчәү берәмлеге һәм ул менә якынча имән бармак белән баш бармак арасындагы үлчәү. Шушының хәтле араны сөям дип атаганнар. Менә ничек яхшы барган дигез, соңгы сорауда ялгышып, хата җибәреп, сез 10 баллны югалттыгыз. Димәк, сезнең хәзерге исәп 39-га 41. Ләкин безнең соңгы турыбыз бар. Шу анда сез 10 балл эшли аласыз. Уңышлар һәрберегезгә дә. Он сорау әзерләп куйдым һәрберегезгә дә. Алар җиңел әлбәттә, ләкин сезгә инде бу вакытта уйларга вакыт юк. Сезгә шундук сорау яңгырашка җавап бирергә кирәк. Һәр җавабыгыз өчен 1 балл. Шулай итеп, бу турда 10 балл эшли аласыз. Сез әзерме? Әйе. Миләүшә, синнән башларбыз, чөнки син әлегә безнең лидер. 4нче турны башлыйбыз, ләкин аңарчы, әйдә син яшәгәлем. Иң яраткан фәнең синең мәктәптә? Минем яраткан фәнем ул химия һәм инглиз теле. Кызганыч, безнең бу химиядан да инглиз теле буенча сораулар юк икән. Бар, татар теле буенча, мәкаләләр буенча, табышмаклар буенча, мәкаләләр, табышмаклар беләсеңме соң? Әйе. Алай әйдә тикшереп карыйк. Син әзерме? Әйе, әзер. Башлыйбыз, уйлап торырга вакыт юк, җавап вариантлары юк, үзеңә тиз генә җавап бирергә кирәк. Киттек. Такта сүзе кайсы сүз төркеменә керә? Исем. Дөрес. Кайсы кышны урман табибы диләр? Тукран. Дөрес. Ишетү органы? Колак. Колакны ишетәбез, дөрес. 12-не 4-кә бүлгәч ничә була? 3 була. Дөрес. Ул чыбыркы шартлата? Көтүче. Дөрес. Каты сүзенең антонимы?
Йомшак. Дөрес. Мәкалне дәвам ит. Ир-егет үзе өчен туа, иле өчен. Үлә. Дөрес. Светофорның яшел уты янса, Барырга ярый. барырга ярый, дөрес. Табышмага әйтәм җавабы кирәк. Кирәк була мунчада минем исемем Мунчала. Чалар, дөрес. Аю, бүре, төлке, булар нәрсәләр? Ул җәндекләр. Дөрес. Җәнлекләр. Син 10 сорауга дөрес җавап бирдең. Афәрин. Үзенең мотор җырлавы белән тамашачыларны шаккаттырган Дилә. Менә инде хәзер без синең белемеңне тикшердек. Әйбәт укыйсың ахрысы син мәктәптә. Начар түгел. Начар түгел. Яхшы, сорауларга да яхшы гына җавап биреп бардыгыз икегездә. Миләүшә белән. Хәзер инде синең үзеңә генә махсус әзерләнгән сораулар. Куркасыңмы? Юк. Син ондан курка белмисең ахрысы. Беләм. Мин курыкмаска тырышам. Яхшы. Менә башка катнашучылар да шундай булсыннар иде, шулай дип курыкмыйча җавап бирсеннәр иде. Яхшы, әйдә, озакка сузмыйк, башлыйк инде. Сиңа сораулар. Киттек. Яшел сүзе кайсы сүз төркеменә керә? Сыйфат. Дөрес. Кайсы кош төндә күрә? Ябалак. Ябалак төндә күрә. Ис сизү органы. Борын. Дөрес. 18-не 2-гә бүлгәч ничә була? 9. Дөрес. Ул кибеттә сата. Кибетче. Дөрес. Киң сүзенең синонимы? Иркен яки зур. Батыр үзе өчен туар, кеше өчен? Үләр. Дөрес. Светофорның кызыл уты ни эшләргә куша? Туктарга. Дөрес. Табышмага әйтәм җавабын тап. Күзедә колагыда юк, үзе сукырны йөртә. Таяк. Дөрес. Таяк була бу. Карлыгач, саескан, чепчек булар нәрсәләр? Кышлар. Булар кошлар. Син дә 10 сорауга дөрес җавап бирдең. Афәрин. Сәхнә кешесенең укырга, өйрәнергә, китаплар укырга вакыты юк диләр. Әмма бүген кызлар миңа калса, моның киресен исбатладылар. Чөнки алар мәктәптә дә яхшы укыйлар, бик матур җырлыйлар, музыкаль инструментларда уйныйлар, хәтта бийләр дә. Кыскасы, бар яктан да килгән кызлар катнашты бүген. Үзегезгә уен ошадымы? Әйе, бик ошады. Бик кызыклы уен. Яхшы, безгә дә сезнең белән уйнау бик ошады. Инде сезне тагын үзебезнең студиябызда шушы матур зәңгәр экраннарда күрербез дип ышанып калабыз. Уңышлар, сау булыгыз. Сау булыгыз. Бу уен миңа бик ошады. Бик кызыклы уен. Үземә күп информация җыйдым. Элек мондый тапшыруларда катнашканым юк иде. Һәм бераз куркып тора идем анда катнашырга, ләкин бүген катнашып карадым һәм миңа бик ошады. Бер дә куркыныч түгел икән. Мин берәгә чакта шундый тапшырулар карый идем һәм минем анда бик катнашасым килә иде. Һәм ниһаять Шайн ТВ мине шундый тапшыруга чакырды һәм мин аңа бик рәхмәтлемен.